Яшь талант Айбулат Гыйләҗетдиновның курай моңнары белән башланып китте Үрмәт авылының мәдәният йортында яңа иҗади мизгел. Беренче концертка авыл халкы аеруча шатланып килде. Монда бар яклап та балаларның көлүе ишетелеп тора, алдашлар очрашып соңгы яңалыкларын сөйләшә. Клубыбыз өр-яңа булып киткән, яктырган, ямьләнгән дип тә фикер алыша алар. Бу ремонтны үткәрү бик кирәк иде, чөнки инде безнең тәрәзәләр кайчаннан куелган, аларда җил өреп торыр иде, җылы тормас иде, ямьсез иде. Хәзерге вакытта инде барысы да яңартылды, матурланды. Халыкка зур итеп рәхмәт, барысы да катнаштылар. Әйтәсем килә инде авылга яңарак кына күчеп килгән халык та шушыны аңлап, үзләре инде менә без кермәгән өйләрдән дә бездә бирәк дигән итеп шул чаклы күңелләргә якын булып китә шундый. Һәм инде безне борчыганнары шушы иде, безнең подвалга су җыелыр иде. Һәм инде ул дренаж кайчан үткәрелгән, ул эшләми башлады. Менә шуны туры эшләнде. Уже инде подвал исе килмәй, уже килә клуб исе, мәдәният исе, матурлык исе, изгелек исе, балалар исе килә. Яңалык исе килә. Үрмәт авылының социаль үзәге булып торган бу 2 катлы зур бинада бер юлы 8 учреждение үз эшен алып бара. Урындагы инициативаларны яклау программасына кушылып, быелгысы елны үрмәтлеләр монда 1 миллион 300 сумлык эш башкарып ташлаган. Мәләвез шәһәреннән Барсум җәмгыяте ярдәмендә 40 тәрәзә алыштырылган. Шәхси эшкуар Вадим Ширияздановның коллективы электр проводларын, яктырткычларны алыштырып чыккан. Ә урындагы активистлар көче белән буяу тазарту эшләре башкарылган. Bu bizning ishlar boshqarildi. Bundagi inisiativlarni yoqib programmamiz negizida bu programmamiz yo'llanma bosib kelamiz. Atrofiyamizda bo'lmasa sizga so'zlagan boshqa yilda hurmat programmalarga qo'shish sodir ana bunday yilda programmalarni 200 yilda traktor o'tgan yilda piyoda Мәдәни учакны ачу тантанасында район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин катнашып, проектны тормышка ашыруда күп көч салган авыл егетләре Камил Галимовны, Азат Гардановны, Венер Гыйлметдиновны почет грамоталары белән бүләкләде. Район башлыгы Үрмәт мәдәният йорты бер дә бушап тормас, монда төрле күңелле, кызыклы, фәһемле чаралар, очрашулар даими үткәрелеп торыр дигән өметен белдерде. Шулай булырда әйтергә кирәк, октябрьдә яңадан старт алачак Җиңү сәләте фестиваленә шул көннән үк әзерлеген башлап җибәрде Үрмәт авыл биләмәсе талантлары. Алин Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.